Qozandагы ветераннар йорты. Жиңүү күнүн мында яшәүчеләр айрыша көтә. Бийик Ватан сугышы ветераны Алексей Ефимовның тол хатыны Анфиса Ефимова да шушында гомер итә. Ире 1997 елда үлгән. Казанга берничә ел элек кызы, улы, оныклары белән ерак көнчыгыштан күченгәннәр. Әбигә социаль найм буенча бүлмә биргән булалар. Бүген бәйрәм алдыннан хезмәт һәм тыл ветеранына яңа фатирдан ачкычны хәзерге яшәү урынына китереп тапшырдылар. От имени президента, от имени Государственного жилищного фонда поздравляем вас с наступающим днем Великой Победы. Вручаем вам ключи от новой... Анфиса Ефимова 95 яшь, ире Алексей Ефимов 1943 елда Сибир дивизиясына алына, 38-нче артиллерия полкы дивизиясы рәтләрендә була. Муж у меня прослужил в армии 7 лет. Ирем 7 ел армияда хезмәт иткән, 17 яшьтән алганнар, аның белән бергә 82 кеше киткән, 6-сы гына исән-сау кайта. Бүген Анфиса Ефимова кызы тәрбиясендә яңа фатирда да бергә яшәячәкләр. Генерал Мәхмүд Гәрәев урамындагы йортта бер бүлмәле 37 квадрат метрлы фатир аларныкы. Анфиса әбинең кызы аны бүген килеп карады. Озакка сузмыйча күченергә исәпләре. Хорошие квартиры. Әйбәт фатир, уңайлы, аш бүлмәсе дә зур. Әнигә дә ошар дип уйлыйм. Районы да матур, якында гына балалар бакчасы, яшьләр күп, үзе күңелле. Очень довольна. Күршедә генә тагын бер Бийик Ватан сугышы ветеранының кызы Әминә Гайнетдинова яшәячәк. Энесе Рәмис Сәләхов белән. Ул беренче группа инвалид. Фатир аңа бирелә. Апасы опекуны. Кайбыш районындагы Мөрәле авылыннан күченәчәкләр. Инде менә җылап та җибәрдем. Даже. Шок куанычлар. Оңай була инде, Алла бирсән. Барсы да бит инде суга кергән инде. Кыш көндә бит инде карлар кирисе була. Безгә бик авыр ия. Монда инде яшәргә инде Алла бирсән исәбез. Әминә апа фатирны карарга улы, килене, оныгы белән килгән. Бийик Ватан сугышы ветераны Гарәфетдин Сәләховның нәсел дәвамчылары. Фин сугышына кадәр барып җиткән. 7 ел сугышта булды. Дәүләт торак фонды инде үзенең оешканыннан бирле 6100-дән артык ветеранга фатирлар тапшырды. Һәр ветеран үзенең документларын туплап, әзерлек булганнан соң гына безгә Министерство труда и социального список бирә, что шушы ветераннарны фатирлар белән тәэмин итегез. Салават күперендәге Сандугач торак комплексында бүген 3 йорт әзер, аларда 288 фатир бар. Сандугач торак комплексында 18 йорт булачак, тагын 9-ы төзелә. Аларның әзерлеге төрле дәрәҗәдә. Барлыгы 2000-гә якын гаилә яшәячәк. Торак комплексны төзегәндә булачак фатир хуҗаларының теләкләре дә исәпкә алынган. Алдан социаль шелтәрләрдә халыкны сораштырып, йортның нинди биеклектә буласын хәл иткәннәр. Нәтиҗәдә күпчелек 10 кат өчен тавыш биргән. Моннан тыш ишегаллары машинасыз булачак. Уен, спорт өчен яшел зона, төрле яшьтәгеләргә туры килерлек итеп эшләнгән. Бүген экватор 9-нчы йортны тапшырабыз. Тагы 9-ы кала, ул 9 йорт ел ахырына хәлле кулланышка тапшырырга тиеш. Бюджет өлкәсендә эшләүчеләр, күп балалар, яшь гаиләләр, медицина хезмәткәрләре районны да ошаттык диләр. Бу йортларда ветераннар да яшәвен горурлык белән кабул итәләр. Бик шат. Мин өлкән кешеләргә бик с уважением дип әйтик атнашусь. Туганнарда тора идем, моңарчы. Менә үземнең йортым булгач, монда торачакмын инде. Менә әле яңа гына ачкыч алдык, 2 бүлмәле квартира. Зак көттек дип әйтә алмыйм. Первоначальный взнос керткәч, хәбәр тиз килде, бик сөенәбез. Салават күперендә 14 мең фатир кулланылышка тапшырылган, аларда 50 меңләп кеше яши. Тагын бер яңа микрорайонның проектын төзиләр. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.